Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Абырханова. Зәй бездә Сабантуй бәйрәме гөрләде. Халкыбызның милли бәйрәме гадәттәгечә Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында узды. Бәйрәмгә килгән хөрмәтле кунакларны милли ризыклар, моңлы көйләр белән каршы алдылар. Бәйрәм иртәсендә Зәй ипподромына Сабантуй кунаклары килде. Күп санлы тамашачы җыелды. Аларны ипитыз, шәкшәк белән каршы алдылар. Быелгы район Сабантуй гадәттәгечә ат чабышлары белән башланды. Элек-электән Сабантуйның күрке булып ат чабышлары саналган. Хәзерге көндә дә узышлар зәйлеләрдә зур кызыксыну уята. Традицион чабышлардан соң әлеге спортның үзенчәлекле төре конкурсны тәкъдим итүдән торды. Чабышкы атлар 1 метр биеклектәге 7 төрле каршылык аша чыгуда ярыштылар. Аннан соң тукымлы атлар арасында төрле дистанцияләрдә киеренке һәм мавыктыргыч көрәш барды. Ат чабышлары белән башланган бәйрәм Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында дәвам итте. Зәйлеләр Сабантуйны зур горурлык һәм яхшы кәеф белән үткәрә. Уздырмаслыкта түгел, чөнки язгы кырышларын республикада беренчеләрдән булып төгәлләделәр. Шәшүлекләрбез шул хәтле искиткеч әйбәт, күз-тия күрмәсен, исән-имин җыеп алырга ятсын. Бүген көндә Сабантуйга 250-гә якын безнең механизаторларыбыз, алдынгыларыбыз чакырылган. Аның инде 200-гә якыны премияләр алачак. Быел да, Аллага шөкер, без механизаторларыбызга 3 миллионга якын премиальный фонд куйдык. Кыр батырын билгеләдек. Кыр батырына елдагыча инде безнең бүген автомобиль. Ел сайын зур уешканлык һәм ныклы әзерлек белән үткәрелүче Сабантуйын чарага килгән кунаклар да ассызыклый. Сабантуй – это всегда такой душевный, теплый праздник, особенно на Заинской земле. Традиционно проходит на самом высоком уровне, поэтому я хотел бы от всей души поздравить жителей Заинска, Заинского района с этим замечательным днем, пожелать всем успехов в работе и, естественно, хорошего урожая этим летом. Сегодня, как никогда, важно воспитывать в будущем поколении чувство патриотизма, передавать нашему будущему поколению наши обычаи, традиции, чтобы они дальше передавали уже своим детям, правнукам, и чтобы вот этот наш исторический праздник, он жил, процветал, обогащался новыми элементами. Сабантуй, мне очень нравится то, что у вас хорошая традиция в Татарстане. Это проводят каждый год, и вот соблюдаете свои традиции. Это действительно настоящий праздник. С чем мне хотелось поздравить всех заинцев с этим праздником. Бәйрәм мәйданында махсус хәрби операциядәге егетләр өчен район күләмендә әзерләнүче гуманитар ярдәм чаралары белән танышырга мөмкин булды. Зәй җылысы хәрәкәте, Ватанны саклаучылар фонды җирле бүлеге эшчәнлеге тәкъдим ителде. Шунда ук контракт буенча хәрби хезмәткә китәргә теләүчеләр өчен мәйданчык эшләде. Старая часть нашего города мы называем Старый Заинск. Теперь здесь находится Заинское водохранилище. Бәйрәм кунакларын Зәй тарихында уелып калган мөһим вакыйгалары, танылган шәхесләре, онытылмас мизгелләре сурәтләнгән фотокүргәзмә белән таныштырдылар. Паркка төшү урынында районда яшәүче төрле милләт, татар, рус, чуаш, керәшен йортлары тезелеп киткән. Аларда кул эшләре, гореф-гадәтләрне чагылдырган эшләнмәләр урын алган. Мәдәният йортлары коллективлары кунакларны милли аш белән сыйлый, күркәм биюләр белән аларның күңелен күрә. Бәйрәмне тантаналы ачу өлешендә театральләштерелгән җыр биюләр белән үрелгән бөек эшче композициясе гөрләде. Что за чудо вышивка? Болай гына егетләргә бүләкне бирмибез. Яшь биючеләр игенченең авыр хезмәтен тасвирлый. Сабан һәм хезмәт бәйрәменең иң матур күренеше бу. Татар халкының гасырлар буе сакланып килгән гореф-гадәтләрен сәхнәләштерәләр. Сабантуй бәйрәме белән зәйлеләрне район башлыгы Разиф Кәримов та котлады. Кадерле зәйлеләр һәм районыбыз кунаклары, быел да республика җитәкчелегенең ышанычын акларбыз дип ышандырып калам. Сезгә чын күңелдән ныклы сәламәтлек, бәхет һәм иминлек телим. Табигать шартлары уңай килеп, авыл хезмәтчәннәренә башкарган эшләренең нәтиҗәсен күрергә язсын. Күгебез аяз, табыннарыбыз мул булсын. Сабантуй барыбызга да онытылмаслык якты мизгелләр бүләк итсен. Милли гореф-гадәтләребезне үстерүгә яңа көч биреп, республикабыз һәм районыбызның үсеше өчен иңлекле эшләргә рухландырсын. Милли бәйрәмебез белән зәйлеләрне башка мәртәбәле кунаклар да тәбрикләп, изге теләкләрен юлладылар.
Сабантуй еще раз показывает, какая мы сильная нация, какой мы великий народ. Это объединяющий всех нас замечательный праздник, с которым я вас поздравляю и желаю, чтобы каждый следующий день нашей жизни был освещен вот тем замечательным светом, который идет от этого праздника. Я за свои 4 полета почти 2 года проработал в космосе и обогнул Землю больше 10 тысяч раз. Так вот, вы знаете, что лучшей страны, чем Россия, нет, а в России есть самое красивое место – это Татарстан. А в Татарстане есть Заинский район. Гордитесь тем, что вы здесь родились, выросли. Мейдан түрендә хезмәт алдынгылары туган ягына гомере буе тугры булып яшәүчеләр, нәселләре белән республика үсешенә өлеш кертүчеләр. Уразмановларның эш стажы 265 елга җитә. Гомуми стажлары 265 елга җитә. Көчле алкышлар Уразмановларга. Районыбыз үсешенә зур өлеш керткән төрле тармак хезмәткәрләре бүлекләнү өчен бер-бер артлы сәхнәгә чыкты. Сабан туе бәйрәмендә төп игътибар авыл хуҗалык хезмәткәрләрен хөрмәтләүгә бирелә. Уңышлы хезмәтләре өчен алар мәйдан түренә бүлекләү тантанасына чакырыла. 2024 елның Кыр батыры исеменә быел Зеягра фирмасыннан Илдус Хайруллин лаек булды. Аңа тәкә һәм яңа машина бирелде. Общество с ограниченной ответственностью агрофирма «Зай», производственный комплекс «Аксарина». Котлыбыз, көчле алкышлар, хөрмәтле дуслар! Батыру Сева 2024 вручаются ключи от легкового автомобиля марки «Лада Гранта». Районыбызның алдынгы механизаторы иң абруйлы Сабантуй призы җиңел машина белән бүләкләнә. Рәхмәт, главабызга эшләгән өчен нәтиҗәсен күрделәр, тәрбияләделәр, бәяләделәр. Алга да гына эшләргә язсын бергәләп. 2024 ел Сабан туе гүзәлен ачыклау өлешен күпләр түземсезлек белән көтте. Быел бераз үзгәреш белән бәйгенең финалы 6 июньдә энергетик мәдәният сараенда үткәрелде. Башында район башлыгы торган комиссия карары белән быелгы Сабан туй шибәре исеменә Сәйдә Хайретдинова лаек булды. Утверждается Хайрутдиновой Сәйдә. Сәйдә Хайретдинова котлыйбыз. Ей вручается корона, лента победительницы, а также подарочный сертификат на сумму 60 тысяч рублей для поездки на море. Сабан туйның икенче мәйданында көрәшчеләр биле алышты. Милли көрәшне үз итүчеләр келәм янына җыелды. Финалда районның танылган көрәшчеләре Рамил Фаршатов белән Радик Салахов биле алышты. Киеренке көрәштән соң абсолют батыр булып дөнья чемпионы 9нчы тапкыр Зей Сабан туе батыры Сармашбаш егете Радик Салахов калды. Чемпион мира Радик Салахов. Сармашбаш. Батыр иңенә традицион тәкә салынды, район башлыгы яңа машина ачкычы тапшырды. Вручается главному батыру Радику Салахову. Бәйрәмдә халык уеннарына да зур урын бирелде. Сабан туйга гына хас капчык сугышы, шүлмәк вату, капчык киеп йөгерү, багана башына моны кебек уеннарда һәркем катнаша һәм үз осталыгын, җитезлеген сыный алды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. 12 июньдә Зәйлеләр Россия көнен билгеләп үтте. Әһәмиятле бәйрәм чарасы шәһәребезнең үзәк мәйданында узды. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада булыр. Илнең иң төп дәүләт бәйрәме Россия көнен энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда уздырдылар. Олысы кешесе әһәмиятле чарага килде. Барлык зәйлеләрне район башлыгы исеменнән аның урынбасары Петр Уразайкин котлады. Әлеге дата Россиядә яшәүче барлык халыкларның дуслыгын чагылдыручы бәйрәм булуына сызыклап үтте. День России самый замечательный праздник. День страны, в котором мы живем и трудимся. И мы по праву гордимся, что рождены именно здесь. Пусть наша великая держава всегда будет крепкой, сильной и процветающей. Россиянең 14 яшы тулган яшь гражданнарына тантаналы төстә паспортлар тапшырылды.
Мәйданда укучылар әзерләгән кул эшләре күргәзмәләре эшләде, энергетик мәдәният сарае хезмәткәрләре, балалар иҗат коллективлары үзләренең ямьле чыгышларын бүләк итте. Адилә Бирханов, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Кояшлы көннәрдә кызынып су кереп калырга ашыга халык, ләкин бу рәхәтлек артында фаҗига дигәне дә сагалап кына тора. Зейдә махсус уңайлыклары булган бер генә су керү урыны бар. Безнең төшерү төркеме дә пляжда ял итүчеләр белән аралашып коткару хезмәте эшен күреп кайтты. Эссе көннәрдә сирен аз булса да киметү максаты белән зәйлеләр су буена ашыга. Зәй су саклагычы яр буендагы пляждан халык өзелми. Биредә иртәдән үк бала чага, өлкән яшьтәгеләр дә су кыена. Ребята, за буйки не заплывайте, пожалуйста. Яр буенда көн дәвамында коткару хезмәте эшли, медицина пункты булдырылган. Суда очрый торган бәла казаларны булдырмау безнең төп бурыч диләр. Это вот у нас медикаменты, которым мы уже первую помощь оказываем. Вот. Это вот спасательный жилет для маленьких детей. Любое какое-то там, чтобы не был кто-то утонул или что ли, надо вот всегда работать с ребятами. Я им каждый день объясняю, ребята, вот так не надо делать. Су керү рәхәт, тик кай берәүләр куркынычсызлык кагыйдәләрен бозып үзләренең тормышын куркыныч астына куялар. Шуңа күрә коткаручылар махсус билгеләнгән урыннарда гына су керергә кирәклеген янәдән кисәтә. До открытия пляжа произведены мероприятия по очистке дна, взяты анализы, нареканий и замечаний нет. Просим вас загорать, отдыхать, проводить свободное время на нашей набережной, на нашем пляже. Эссе һава шартларында су аеруча балаларны үзенә чакыра. Нам очень нравится на нашем пляже, мы очень часто сюда приезжаем. Пока у нас каникулы, мы загораем, купаемся и устраиваем пикники. Весело проводим время вместе с большими компаниями, и нам все очень сильно нравится. Ел башыннан Татарстан сулыкларында батып үлүчеләр саны 10-нан артып китә. Күңелсез хәлләргә юлыкмас өчен тиешле кагыйдәләрне үтәргә кирәклеген онытмасак иде. Ислам динендә иң зур бәйрәмнәрнең берсе Корбан гаете җитә. Быел ул 16 июнь якшәмбе көнгә билгеләнгән. Бу көнне Зәйнең Үзәк мәчетендә иртәнге 5 сәгать 45 минутта имам хатип бәйрәм вәгазь укыячак. Аннан соң мөселманнар Корбан гаете намазына басалар. Намаз тәмамлангач корбанлык малларын чалу башлана. Изге бәйрәм 3 көн дәвам итә. Бәйрәм көннәрендә һәр мөселман илләребезгә иминлек, йортларыбызга бәрәкәт һәм муллык сорап Худайга ялвара. Күңелендә иман нуры булган һәрбер зат мохтаҗларга ярдәм итәргә тырыша. Зәй фыклары һәм Новый Зай район газеталарына 2нче ярты еллык өчен язылу дәвам итә. 10 июньнән 20-сенә кадәр ташламалы бәядән язылып калырга мөмкин. Әлеге 10 көн эчендә почта бүлекләре аша 796 сум 86 тиенгә язылырга була. Ашыгыгыз, эшсез бәядән яраткан газеталы булу вакыты санаулы. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.